Килә дә җитә, уза да китә. Инде Кытай астрологиясе буенча чираттагы ел Аждаһа елы хакимлекне үз кулына алырга җыена. Фаразлар төрле. Шатлык китерер, мәрхәмәтле булыр, очрашуларга бай ел булыр диләр. Шулай да яңа ел кичендә яшел төскә игътибар бирергә онытмагыз. Яшел Аждаһа елы якынлаша бит. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм телевизор караучы тамашачыларыбыз. Бүген бездә бәйрәм чыгарылышы. Көтеп алган яңа ел бәйрәме дә килеп җитте. Бу бәйрәмдә без сез яраткан, сез хөрмәт иткән Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары белән бергә булырбыз. Әйдәгез аларның үзләре белән таныштырам. Беренче уенчыларыбыз Яңа гасыр каналында манзара тапшыруын алып баручы Татарстанның ат казанган артисты Алмаз Гәрәев һәм аның хәләл җефете Галиәскәр Камал театры артисты Алинә Гәрәева Мөдәрисова һәм Зөләйха бүген бездә. Чираттагы кунакларыбыз Акбай, Булат, Ильяс, Хайретдин, ул да булса Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәт. Һәм әлбәттә аның янәшәсендә хатыны Галиәскәр Камал театрында постижер булып эшләүче Рәшидә ханым Хисмәтова. Татар жанды. Скрипкага мөкиббән киткән, аны кулыннан төшерергә дә кыймаган талантлы ханым Динә Закирова. Һәм Муса Җәлил исемендәге республика бүләге лауреаты Татарстанның ат казанган артисты Динә Закированың терәге Илнур Закиров. Хөрмәтле кунаклар, башваткыч уенын без башлап җибәрәбез. Шулай да уенны башлаганчы аның кагыйдәләре белән танышып китсәк күркәм булыр. Менә бу экранга игътибар белән карасагыз, монда шакмаклар килеп чыга. Шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Сорауы миннән, җавабы сездән. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Әйе. Шусын да әйтеп узыйк, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, 2 балл иясе буласыз. Башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер гаилә бик тә матур, истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Рәхмәт. Уенда иң күп балл җыйган гаилә башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла һәм уенның кагыйдәләре буенча сезгә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның супер соравына супер иттереп җавап яңгыратсагыз, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне Галиәскәр Камал театрына алып кайтып куясыз. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Игътибар экраннарга. Сулдан уңга 6-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. 1 май, 9 май, яңа ел 8 март. Бу сорауларны бу рәтле узак дәвам итәргә була. Төймәгә беренче бастылар. Динә һәм Илнур. Җавапны көтәбез сездән. Бәйрәм. Бәйрәм әлбәттә. Җавап. Бүген бездә бәйрәм чыгарылышы. 1 балны тапшырабыз сезгә. Менә яңа ел бәйрәме. Бүген сөйләшәбез бу бәйрәм турында. Көтеп аласызмы бәйрәмне? Ничегрәк ул менә сезнең гаиләдә ничек уза, ничек каршылыйсыз, ничек көтеп аласызмы, яки гадәти бер көн сыман узып кына китәме? Әсгать абый, әйдә рәхмәт, синнән узып. Ай, рәхмәт. Сөйләп булмасын. Мен нәрсә дип әйтим? Көтеп алам дип әйтәм. Минем шушы 1 январда туган көнемдә. Монда аерым котлаулар яңгырый. Берсен көтеп алам. Дөресен әйткәндә, Әсгать абый үзе турында булай әйтергә ярата. 2 тапкыр туган. 28 декабрьдә һәм 1 январда. Элек шулай булган бит. Туган көнне язмаганнар, 1 январдан 1 яшькә яшәртеп язам дип уйлаган әтиянисе, шулай итеп 1 январда язганнар ди. Курантлар суккач, минем туган көн башлана. Улым да, кызым да, хатыным да. Бәйрәм үсте бәйрәм. Бәйрәм үсте бәйрәм дәвам итеп китә. Бәйрәм дәвам итә, шулай итеп. Дистә еллар буенча инде менә 31 декабрь көнне Әсхәт бер 35-40 яңа ел бүләкләре алабыз да без. Шуларны безнең авылга кайтып
көрші тирәләргә, балаларга, туганнарга, Казандағы подъездағы туган диләргә, дусларга, бөтеннесенә Әсгать көне буе у көнне таратып йөри бүләкләр. Мин моны шулай күз алдына китерәм. Әсгать абый кыш бабай киеменнән Рәшидә ханым кар кызы булып, өйдән өйгә бүләк тараталар. Яшәктә киенәм. Хәзер балай гына керә. Сезгә кыш бабай җибәрде. Аларны сөйләтә, балаларга шигырьләр сөйләтә әле ул. Менә бит, үзенә күрә бер йола, бер традиция. Бер йола ул бездә йола. Шуны әйтәсем килә, шуннан да Әсгать абый бәйрәмне тәмин белә торган кеше, бер бәйрәмне калдырмый шалтыратмый. Әсгать абый бик зур рәхмәт. Туган көннәрне белә. Бөтен 8 мартны яңа елны бик зур рәхмәт. Әле бүләгеңне алдык, Зәлиягә тапшырыбыз рәхмәт. Biz гаиләдә бер-беребезне котларга торган мөмкинбез. Ул онытмый. Әсгать абый шалтырата. Әсгать абый шалтыратмый калды. Безнең дә гаилә шул туган көн белән бәйле, чөнки ник дигәндә 30 декабрьдә минем тормыш иптәшем хатынымның туган көне. Bir туган көннән икенче туган көннән шулай бергәләшеп, аралашып, яңа елны каршы алабыз. Димәк, сезнең өйдә әзерләнеп торырга вакыт юк инде. Шул бер бәйрәмнән башлап җибәрәсез дә, кая чакыралар, шунда шуып, җилуайны матурына бирәләр. Алай булмый. Анда бит кунаклар килергә мөмкин. Әйтик мен, яра Алмазга бардым ди, ашадым, иштем, кайттым. Абдурак мен кайтканда кунаклар килсә, булмый бит, истәлдә булырга тиеш. Кунак килсә, ит пешә, пешмәсә бит пешә. Димәк, табын әзер, сез рәхәтләнеп, кунактан кунакка йөришеп бәйрәм итәсез. Моны театр артистлары гына булдырып алырга. Бүген бездә Камал театры. Яхшы алга барабыз чираттагы сорау үстән аска 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәкалә әйтәм. Төшеп калган сүзне белергә кирәк. Аны сатып алып булмый. Нәрсә турында сүз бара? Ул сүз Рәшидә ханым басып күрсәтмәгә. Бәхет. Бәхетне сатып. Рәшидә ханым сатып алып булмый. Балачак үзенә күрә бер бәхетле мизгел дип сөйләшәләр бит инде. Балачактан да рәхәт, бәхетле мизгелләр юктыр диләр. Берәр хатирә. Артистлар барда телеңә тейде, мин жарар. Артистлар син дә артист булган кеше бит. Ярар, мин. Рәшидә апагыз ул Курчак театрында артист булган кеше. 10 елга якын Курчак театрында хезмәт итеп, соңыннан менә мин аны Камал театрына чакырып алып, без менә шулай кавышып, бергә яшибез. Менә бер матур хатирә әйме. Әсгать абыйның хатирәсен үзем сөйли алам. Менә хәзер ди, бөтен ди класс белән ди кайдыр балалар ял итәрә киттеләр ди мәктәптә укыганда ди. Шунда ди мине алмадылар дип үксеп елаганны истә ди. Шунда ди мине әни ди мине сүкте ди, имансыз малай. Җылама бул, зарланма, җылама. Әле йөрмәгән илең бармаган шәһәрең калмас дип әйтте ди. Һәм менә хактан да дөрес туры килде ди. Әсгать абый шуны безгә кабатлап сөйләргә ярата. Йөрмәгән шәһәре ул чит илләре калмады Әсгать абыйның. Колумбиясында, Пекинда, Англиясында, Лондонда һәм анда бик күп саны китсен. Рәхмәт Алмаз. Иң рәхәт хатирә ул инде кичкенә чакта әти белән әни бүләгеп кайтып булгандыр. Ул бүләкнең матурлыгы, аның исе, анда иң тәмле әйбер ул алма була торган иде. Әле дөресен генә әйткәндә бер кызга әйбер әйтеп китәм, эштән бүләкләр бирделәр, күптән түгел. Илнур Зәлияның бүләген ачты да исни, аның күзендәге рәхәтлек. Балачак исе килә бит, шулай бит. Ашайында исни идең. Әйтәм, каракум дигән конфет бар, син хәтерлисеңме? Хәтерленде. Аны әйтәм, балага ничек итеп аңлатам мин? Тәмин. Хәзер конфетлар бөтенләй башка төрле. Конфетларның кыягазларын саклап, китап арасына тыгып, шуны алып иснәүләр үзенә күрә бер хатирә менә. Аның елы башка, заманасы башка, хатирәсе дә башка. Кадерле, һәрберсе кадерле. Һәрберебезгә үзенең балачага кадерле, үзенең якты хатирәләре күңелгә якын. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Менә бүген дә бу тапшыруга килгәнегез өчен, кайчан да булса бу тапшыруны да хатирә итеп, сезнең балаларыгыз кара яшәп калсын. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт барабыз алга таба чираттагы сорау үстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Лена Шагирҗан сүзләренә Фасил Әхмәтов иҗат иткән җырдан бер өзек. Илнур инде тимәгә басып та өлгерде. Иркәм түгел микән? Менә белмим инде ансын, хәзер җырлап карарбыз.
Ирекәң буласым килә, бикәң буласым килә, ирекәң буласым килә, бикәң буласым килә, җилләреңә буйсынырлык, җилкәң буласым килә, җилләреңә буйсынырлык, җилкәң буласым килә. Афәрин! Siz de bitinde күні түні бірге. Біздің шекелі, мен өзімнен шығып айтамын, біз де күні түні бірге. Ол іште де, ол үйде де. Сөйлеп кетегіз әлі, нешегірек таныштығыз бір-бірігіз білән. Бәзірек сірлеріні ошиғалы бәйрем кишлерінде. Сағынырға үлгірмейсіздер енді бір-бірігіз? Біз бірге тұрсақ та түнне гіне көршәбіз. Сағынырға үлгіресем, ол гастроллер бола бетінде. Мен болмасам, Рәшиде әйте бағаларға, нешеп әнесі көңілсіз, әтегіз жоқ дейді. Мен көңілсізден әмді, әте нәрсе болды, әлі ауырысың мұ? Йоқ, ауырмай. Мәйтем талашырға әнегіз жоқ деймін. Шылай да, Әзғыта бай Рәшид апа, сізні театр қауыштырды ма? Театр қауыштырды. Бізді бүтінімізде театр қауыштырды дейсен дұрыс болар? Мені еш жүректер спектаклі қауыштырды. Сіздің нешектір? Хам шуңа біздің жүректер хаманда еш. Ой, мұнамын сайбәт. Алмазлар бетінде оркестрда отыра. Біз еш жүректерін бірге ойнаймыз. Илнұр да ойнайым, мен да ойнайым. Яшілер бүтініш қатнаша дер. Нешлеп гүл Асқа қорай екенсің бұл. Мұның сірі ашылды. Кереген күзіп шыққан болған екен. Алмаз сізнікі нешік баштан? Біздікіден әқшылай өқ театрда бірінші курстан мұна ерекіне әсер етіп алды да. Қазірді әлі жей бәрмей қысып тұта. Айбәт. Әзғат абай сізнікінде еске түшірегенді? Біздікіде театрда Рәшид апам бітейін сен пістежор дейдің, онда гример пістежор деп әйтірге керек. Ол енді сақ қалмайықлар тегісі, мұнысы. Онда бірәріні жабыштыралар да, қарап, бұл сен адей әйбәт сақал берген, әйтім нешеп сізге берген кебігейінде. Мына шылай танышып кеттік. Қауыштық аннан сізге. Сақал тарихы. Міне, сақал тарихы. Сізні қауыштырған сақал мәлі бұл. Сақалы да мұнда келді. Бұл міне әлігіне табадан түшкен түгіл, балваннан түшкен. Балван деп атала? Балван деп атала, иек формасында. Шуңа мен міне сетка қадақлап, аның рәсімін ясыйым, спектакльлер шыққанда енді ол. Образларға қарап, шешлер сайлайым, формасын сайлайым, нешек, міне шылай тіріп тігем. Бұл міне қарт бабайларға, міне сіздің музейға дейіп, мен шошындай бүлек алып келдім. Бұсы сақалы бола, міне бұсы миығы бола. Міне. Етмәсінлер тағы әсқаттың қатыры сақаллы миықлы екен дейі. Мен ада қойып қарамады. Бірәр тапшырыда ябыштырып алып барып қарарсың. Қоланырға керек, қоланырға. Қой вақытта әсқат әйті, бізде бір костюмер шапа бар еді, ирі артист Хидият Сұлтанов. Рахил апа ол, Хидият Сұлтановның қатыны, әйді, сөйле. Тігі мотор, жаңа костюмнар тігілерді екен спектакльға, жаңаны кейіп шығыда екен, аңай тәлер екен, сөйле. Хидият апа, сенің нешік? Мына Рахила ханым мені киіндірді дей. Біз енді анар шайарып кетті, сонда мені меңа яқшы сақаллар, Хидият абайға яқшы костюм шалғар. Аның киімін Рахила апа бір кішіге де бермей тұрған ей. Алға барабыз Шираттағы сұрау, Сұлдан 9-шы сан Бишхәрев. Тағын бір мәқәл, шулай түшіп қалған сөзіні табарға керек. Яқшы нәрсе ярты бәхет. Илнур? Тірек. Яқшы тірек. Тілек. Нишек? Тілек. Яқшы тілек. Мінә бит хәләҗе фитләрнең янәшедә булу шул. Бик яқшы мәмінә кирәген ярдәмен тойып кына торасың. Дина Закирова түзәтеп җибәрде бір хәреф. Әне қадар мәгънә. Тілек. Теге Григорийдәге шикелле болай ничә сез кружокка җиргән сахры. Җирләнеп әйе. Әле сатыштыгыз бер барда тамшырабыз. Яңа ел бәйрәме теләксез узмый бит ул. Әйдәгез менә сездән бер теләк. Хөрмәтле тамашачылар, сезне шушы киләсе яңа еллар белән ихлас күңелдән котлап китәбез. Сезгә киләсе ел бары тик шатлыклар гына алып килсен иде. Кайгыларыгыз булмасын, һәм инде яннарыгызда һәр вакытта да матур теләк теләүче һәм инде терәктәш якыннарыгыз булсын. Амин. Амин. Бәйрәм белән барыгызны да
Фырсаттан файдаланып, барлык туган тумашаларга, дус ишләргә, күршеләргә сәламыбызны җиткерәбез һәм инде чын күңелдән яңа еллар мөбарәк булсын дип телибез. Рәхмәт. Hörmətli qonaqlar, şiratdагы сорау сулдан 10-га 8-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Ир белән хатын, егет белән кыз. Бар. Бар, әлбәттә, бар. Вәгъдәләшкән парлар, берсен-берсе сөйгән ике яр. Тик бергә булсын, гомерлеккә калсын, бер-береңә биргән балдаклар. Siz indi yıldızlı parlar. Tamaşaçılar karşında şundan da şolay yıldızlı parlar sanalasız. Özünüz yıldız nəmələrə şanasız mı? Менә мин кәҗәмәгез. Алмаз Yıldız мине var. кире дейинде, кире дейди. Olmaz üzə. Olmaz. Kız. Min kız gibi şunday tıynak, bütün evini tınlayım. Мин дә кәҗәмәгез белән торам. Ул да кире. Қарамында, үш кәжәні қыстыра екен. Өзіңізсің, Рәшидә ханым. Үзем мен октябрьдә туган, декабрьдә язылган. Менә шундан үзем қарайды. Қазір шына құтлай башласаң, қазір бітінде 15-інде құтлай, менің осы тегінде ұстыды. Құтламасаң, онлар өп кәл. Менә шул яғы да бар еме, яқшы. Мин кысла. Қысла, қыслада. Кәжәмігіз қам қысла, ой. Бек өзіншәліклі. Йылдызлық. Бірсі сізі, бірсі қыса деп айтты. Үзең кімсің сен, Мен Қушқар үзем. Қушқар, Сарық йылында. Мен дә сарык. Полный комплект. Мен кәжәмігіз үгіз йылында. Үгіз йылында. Арслан йылында. Ой, юлбарыс йылында. Арслан, юлбарыс. Алар бірге инде алмассыз. Біздің сен кім әлі деп айтты дей? Мен піси білен қоян йылында, 80-ші жылында. Әтеш йылында. Әлі ол мүгізі білен гіне сүзмей әтеш көк талайда біле. Зüleyxa біздің қыз шулай оқ. Ождахаларның булмауы кім әйтмішлі хайырлы дәдір бәлки, хайырлы дәдір. Ләкин ождаха йылында туған һәммә баршаларны біз туған көннәре белән құтлап қойғалы, олдан башарып. Олға барабыз, үстен асқа 1-ші сан 6 хәрефтән тұрған сүз, синонимы керек, шатлық. Қуаныш. Дұрыс жауап. Алмас, Алина, Гараевлар, менә барлық тамашашыларын да қуандырып, сізден дә бір яңа ел құтлауы. Ең зор қади тілек енді ол барыбызға да, қатнашушыларға да, ойнаушыларға да, алып барушыға да, құрметлі тамашашыларға да, ТНВ телеканалын қараушыларға әлбәтте исәнлік саулық. Чөнки саулықны сатып алып болмай. Ол біреугіне, ол сеңа ғұмырлікке бірігіне берілген, һәм аны сақлап тұрға керек деп ойлайым. Һәм әлбәтте илкіндеріміздің тыныш болып, яшәуләріміз тағы да емленіп кетуін тілеп қалабыз. Барлық тамашашыларға һәм сізге де. Алина, қушыла? Амин. Алға барабыз, шираттағы сұрау сулдан 10-ға 7-ші сан 6 хәрефтен тұрған сөз. Алтын, илек, құйрықлы, күйенте, қош, янар. Менә шушы мин санап өткен сөздер янына нинди сөзне қойып була икән Илнур әфәнде? Йылдыз. Әлбәттә шулай. Йылдыз. Җавап дөрес. Тамашачылар инде безнең сөйләшүне карап тыңлап утыралар да, бу театр артистларыннан берәр иҗади номер бар микән бүгенге тапшыруда дип уйлап утыралар әлбәттә. Көтіп утыралар түземсезлек белән. Шыгам. Хәсән Туфанның иҗатын бик яратам, хөрмәт итәм. Хәсән Туфанның бер шигыре. Рәхим итегез. Аңлашмаулар талашуга барып җитә. Иң якын дусларны да дошман итә. Һәр нәрсәнең бүтән телдә исме башка, аңлашмасаң шул бер сүз дә җитә башка. Килә юлдан тыныч кына сөйләшкәләп 4 якын дус. Грек, фарсы, төрек, гарәп.
Очрады да ниндидер бер яхшы бәндә бүләк итте бу дүрт дуска көмеш тәңкә. Фарс әйтте: "Базарга без барыйк, дуслар, бу акчага ангур алыйк, дуслар." Гарәп әйтте: "Төкерәм синең ангурыңга. Әнәп тәмле, әйдә, әнәп алыйк моңа." Төрек әйтте: "Булар бары буш әңгәмә. Йөзем тәмле, йөзем алык бу тәңкәгә." Грек әйтте: "Ишегездә ахмак бәндә, эстафилдән тәмлерәк нәрсә бармы әллә?" Шулай итеп булар шундый кызыштылар, егылганчы хәлдән тайып сугыштылар. Барсына да кирәк юкса бар йөзем, тик бүтәнчә әйтә алар йөзем сүзен. Тик шул сүзне белмәүләре аркасында шактый төште һәрберсенең аркасына. Булса иде әгәр шунда күпне белгән, килештергән булыр иде бер сүз белән, әйтер иде: "Эй, бирегезче тәңкәгезне, килештерим әле сезнең һәммәгезне. Киттек әйдә кибетчегә керик әле, кем ни тели, шуны алып бирим әле." Тинтәк сүзләр илтә илне сугышларга, минем сүзләр дәшә сезне дуслыкларга. Илнур Закиров! Бик рәхмәт, матур җатыгыз өчен. Бер балны тапшырабыз әлбәттә Илнур Закировка. Шигъри дулкында тапшыруга таба дәвам итә чираттагы сорау. Үстән аска 5нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Бизәнергә ярата торган агач. Алмаз! Чыршы әлбәттә! Җавап бирәйсезләр. Үйегездә чыршы куелдымы? Менә быел Зилайха безнең бүтән әйбергә кызыксынучан шулгалык. Тотта, тарта, капшап карый, я тешли, я сирәп тешерә. Менә да бит әнә шакмакларны инде туздырып бетерә язды сезнең. Шуңа күрә без быел куймаска булдык әле. Аха, ярар. Әсгать абый, сез куясызмы? Бер дә куймыша калганым юк. Ел сайын куябыз. Ел сайын куябыз. Без куйдык, ел сайын куябыз. Ләкин аның бер шарты бар, 13 гыйнвардан соң без аны алып куябыз. Минем шартым. Шулай да театрга әйләнеп кайтыйк әле. Театрда бәйрәмнәр оештырыламы? Менә бу яңа ел алдыннан дип әйтик инде, яңа ел бәйрәмнәре уңаеннан нинди чаралар уза? Яңа ел тамашасы дигән безнең кичкенә балалар өчен проектлар. Чаралар Кыш бабайда керә инде. Нәни кулларында балаларны ясарга өйрәтәләр. Менә шундыйрак. Шәрик клубы оешканчы безнең Камал театрында кече сәхнәдә инде балалар өчен без ел сайын спектакль куя торган инде балалар. Жаңа елда кіші залда гына түгел, зур залда да ойнайык. Безнең ул синең театрда булганым бар, андагы мәйданда балалар бик күп җыелай. Мен өзем инде шактый гына Кыш бабай булган кеше. Менә бик теләп киләләр иде. Элек ярыша эшлиләр. Шәрне уйный торган, шәрне спектаклендә һәм дә чыршы тирәләйдә шулай. Бик яраталар иде. Хәзердә менә 31 берсе генә ял итәбез без, 2 көн генә ни бары. Аннан соң инде шул бәйрәм көннәрендә 2-3 спектакль белән безнең эшебез дәвам итә алар. Әсгать абый, бер сорау бирәсем килә. Менә безнекеләр оркестрдагы кешеләр сөйлиләр, элегрәк 31 көнне Зәңгәршәр спектакле куела торган булган. Булган иде, бар. Төнге 11-гә кадәр Зәңгәршәр уйнап, аннан соң тиз генә өйгә кайтып, яңа ел каршы алып, 1 январь көнне кич белән тагын спектакль торган булган. Бик күңелле чаклар булган. Алга таба да булсын матур проектлар, матур спектакльләр, балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә һәм сезнең тамашаларны тамашачылар һәр даим карап торсыннар, театрга килеп торсыннар. Алга барабыз, чираттагы сорау. Үстән аска 4нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Ир-ат исеме яшерелгән булыр. Алмаз инде шул арада төймәгә басты һәм җавап Илгиз. Ха, җавап дөрес әлбәттә. Кайсы Илгиз хакында сүз барганын чамалыйсызмы? Ник ди, әлбәттә инде, чөнки безнең Илгиз үз берәү генә, Илгиз Зәйнев, үзе яза, үзе куя, үзе Әкият Курчак театрын җитәкли, Алла ярдәм бирсен аңа, Илгизгә күп сәлам. Әле уйныйдай. Әле уйныйдай. Үзе артист белемле, режиссерга да укыды, язучыга да укып кайтты Мәскәүдә. Бик тик тормас тынгысыз жан, аңа иҗади уңышлар һәм гаиләсенә яңа ел котлауларын җиткерә. Һәрберебездән. Әйдә, сәламнарны җибәреп карыйк Илгиз Зәйневтән. Сезгә бик күп образлар, рольләр тудыручы дип әйтик әле. Шулай бит, Илгизне. Шулай да менә сезнең рольләргә тәгаен әйләнеп кайтабыз икән. Бармы шундый рольләр сагына торган? Менә
Аны бүтін рөліні де яратып бітіріп болмай тұрғандар бейт енді. Мен шулай деп ойлаймын да өзім. Сен бұл сұрауға дұрыс жүріп жауап беруші болмастыр барбір. Бекшабек олай дейсің. Ойларға яратмыша мүмкін түгел. Енді ол әрбір жырлы біле тұрған артистің өлмәс зәңгәр шәлдә булатын унысы килә торгандыр. Менә ол бәхет миңа татыды. Аны гына санап күрсәтәм. Алар менә безнең театрда уйнаганнары 10 кешегә җыела. Менә шул. Аннан соң менә яшь йөрәкләрдә уйнадык без. Празат абый куйган шул кадәр әйбәт и. Туфан абый спектакльдән соң күрә. Менә спектакль туктап, гелсезне генә карап торыр идем дип безнең Зөлфира Зарипова белән ни шул кадәр матур туры килгән и. Мин Празат абыйга да бик зур рәхмәтле, Марсил абыйга да бик зур рәхмәтле. Үзе алды, үзе укытты, үзе уйнатты. Рәшидә ханым, сезгә кайсы Әсхәт Хисмәт ошый? İlyasımı, Hayrettin'imi, Bulat'ımı? Ие, Акбайымы? Yok, миңа Әсхәт үзе. Шын Әсхәт ошый. Димәк, образларына гашык түгел, сез шын Анда тагы Әсхәткә. булай бар, Рәшид апаң малай табырга, малай түгел, бала табырга китте дә, значит, малай туган, мен килдем. И күчтәнәчләр әйтәбез бит инде. Язып чыгарган, ни исемнәрне. Булат булсынмы? İlyas bulsunmu deyip. Men indi Bulat астына сызып, шулай болсын деп хәлдә булган. Менә бит матур хатира. Әле менә шунысында эшлисе килә, эстафета биргән рольләр дә бар әле бездә. Мәсәлән, Әсхәт абый менә ансын җырлый торган ролен берсен төшереп калдырды. Эй, кызым, кил. Килә явада сантехник. Шуңа ул фатихасын биреп, безгә дә уйнарга бәхет тәтеде әлеге спектакльдә. Сантехникта син ашыкма әле зарланырга. Дөнья синнән ваз кичәр үзе. Мәхәббәткә каты мәрмәсен, сөю синнән шөйерер йөзе. Шул фатихасын алып, шул спектакльдә миңа да уйнау бәхет тәтеде. Менә шундый мизгелләр әлбәттә сагындыра, ничек сагындырмас. Әле шуны әйтәсем килә, ул сантехниктан мин үз әтиемне таныдым. Чөнки минем әтием шушы сферада эшли, һәм инде алмас, минем әти кебек мыеклар тагып, әтине уйнап чыкты, рәхмәт. Менә Әсхәт абыйны Хайретдин, ул уйнаганнан соң Хайретдинне мин уйнадым. Әлдә сагынып искә алам. Нишләп сагынып искә аласың дисә, чөнки безне кавыштырган спектакль бит ул. Әсхәт абый, менә сез сүзне башлаган идегез, фикерегезне җырлый белә торган һәрбер артист Булат ролен уйнарга хыяллана дип. Әсхәт абый Хисмәтне җырдан башка күз алдына китерә алмый тамашачыларыбыз. Шуңа күрә бүгенге тапшыруда да Әсхәт Хисмәттән бер матур җыр яңгырар микән? Риза мин, риза. Ой, рәхим итегез сәхнәгә. Zöhrə yıldız, taң yıldız, taң беленгәчтә сүнер. Qonaq булып qana dostlar, килә икән яшь гомер. Qonaq булып qana dostlar, килә икән яшь гомер. Ағиделіне иңіліп буйлап, бергәләп йөрмәгән без. Qonaq qына яшь гомернең қадерін білмәгән біз. Qonaq qына яшь гомернең қадерін білмәгән біз. Шелтер ағып кетер, таш-ташлама шишмәгә. Яшь гомерләр кире кайтса, белер идем нишләргә. Яшь гомерләр кире кайтса, белер идем нишләргә. Яшьлектә үткән юлларга әйләнеп карыйм һаман. Adaştırsa da yaşlığım, ökünmez idim sıman. Adaştırsa da yaşlığım, ökünmez idim sıman. Adaştırsa da yaşlığım, ökünmez idim sıman. Әсхәт Хисмәт! Үзенең матурчылыгы бүген безгә бүләк итте. Скрипкада әлбәттә Дина Закирова. Әсхәт абыйга бер бал җыр өчен. Шушы җыр булканында дәвам итәбез. Чираттагы сорау Солданонга 10-нчы сан, 8 хәрефтән торган сүз. Мәңге яшел агач. Народ.
Бу агач бездә үсми. Bizde usta. Bizde үсмей ме? Бездә үсми. Буе уртача татлы, хуш исле җимешләре дә бар. Пальма. Цитруслар нәселеннән. Мандарин! Мандарин, Рәшид апа, җавап бирегез, бер бар. Алга барыйк чираттагы сорау сулданыңга 11-нче сан 8 хәрефтән торган сүз. Элек яңа елны кайсы айда билгеләп үткәннәр? Динә? Сентябрь дип. Сентябрь айында җавап дөрес әлбәттә. Яңа елны 1 сентябрьдә билгеләп үткәннәр. Петр 1 яңа вакыт санау системасына күчә һәм яңа ел 1 гыйнварга күчерелгән. Белмәсәгез, белеп калыгыз. Хөрмәтле уенчылар, бераз гына тукталыш ясап алыйк, чөнки без башваткычның яртысын чишеп тә чыкканбыз. Әйе, әлегә кайсы гаиләнең ничә бал җыйганын игълан итә. 4 бал иясе Алина һәм Алмаз Гәрәевләр. Шулай ук 4 бал иясе Рәшидә ханым һәм Әсгать. Һәм җәмәгать әлегә 5 бал ияләре Динә һәм Илнур Закир. Алга барабыз, чираттагы сорау һәм авыр сорау. Игътибарлы булыгыз. 2 балны бирә торган сорау. 2 бал тапшырыла торган сорау. Үстән аска 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Милли ризык. Алмаз. Безнеңчә инде милли ризык булгач үзебезнекедер бит инде ул. Ие, Бәлеш дип уйлыйбыз. бәлеш. Алмаз. Авыр сорауга бәлеш дигән җавап булыр иде микән? Син ничек уйлыйсың? Булырдыр дип Урама. уйлыймыз. Урама. Рәшидә ханым туры килә төсте инде менә, ләкин җавап әлегә алай түгел. Кызым әйтәле, нинди ризык икән ул? Бу ризыкны без хәзер бик теге телгә алып кулланмыйбыз да инде. Ә без аны ашыйбызмы соң, кулланабызмы? Пешерсәң ашыйсың инде. Пешермәсәң юк. Сөрәбезме соң? Ул суда пешерә торганмысың? Менә Баллымы ул? Карасыз. Әз генә. Моның бөтенесендә инде бөтенесенә дә җавап Авыр бир. сорау дидек, шуңа күрә сорыйбыз инде. Ит беләнме, бәрәк Менә беләнме? карагыз, ярар. Ара. Әйе. Гадәттә бу авылларда кыш көне әзерләнә. Тутырма түгел инде. Тоттырма бит, келмей. Кыш көне. Терлек суйганнан соң. Карта. Мин бер чәттә бер нәрсә багып әйтмәк балынчыга бирү. Суйганнан соң. Суйганнан соң. Соңса? Якынаябыз Рәшидә ханым. Сызык түгелме? Юк. Бавыр. Суйгач бит, иң беренче бавыр кыздыралар. Бу ризык төрі. Монда хәзер без малның эчке әгъзаларын санабыз. Күбрәк торсак әллә ниләр китереп чыгарбыз әле. Туш яисә кабырга итен сөяге белән бергә кисәкләргә турыйлар. Өстенә кайнар су салып пешерергә куялар. Хашлама. Күз алдына килде. Бармый бит, хашлама. Кайнап чыккач, туз, борыш сөйбәләр. Ашаган кебек булды инде. Пешереп җиткерәләр һәм Пылау түгелме? лавр яфрагы салып 2-3 кенә минут кайнаталар. Әзер ризыкны тишекле чүмеч белән алып тәлинкәгә өеп чыгаралар. Охшаган әйберем түгел бу. Шурпа. Ит янына тозлы кыяр һәм помидор, тозлы кәбестә, маринатланган башлы суган, горчица, крем куялар. Кара ашаган кебек булды. Әйе, шулай дип ашаган кебек Басма булды. түгелдер инде. Басма. Юк. Менә болай диләр. Әйе. Әнәкәш, капкан сайын Калҗа булмый. Тимәгә басабыз, җавап ясатабыз. Калҗа. Бөтенебез дә басты. Калҗа капкада мисра калҗа дип кычкырды. Кара малай. Турапта күрсәтте бит, башка килмиш ул. 2-гә бүлик, әйбәт бит. 2 бал дидең бит авыр сорауга. Авыр сорауга 2 бал. Менә бер дигән була, бөтенебез тигезләшәбез дә куябыз 5 бал. Мин инде моңа һич тә каршы килә алмыйм, әгәр дә шундый теләк бар икән, башваткыч тапшыруында андый теләкләр үтәлә. Ай, рәхмәт Алмаз. Җигет икәнсең. Тамашачылар, инде әйткәнемчә, бүген сездән иҗади номерлар да көтеп кала. Без инде тыңлап үттек Илнур дусны, Әсгать абыйның матур җырлары. Алмаз. Аңлашылды.
Бұна номерға көшкенше, мұндайын аңласыла, Илнұр Шиғыр сөйледі, Әсқат ауы жырлап құтылды деп етті дейкім нәрсе біле, Дина скрипкада ойнар енді Алла бір сайымы? Әр бүксінің хүнәрі болғаш, менде хүнәр жоқ бейді. Бейім қазір. Міне тіл турында, сөз турында біздің бетейін қары тілі бізді соқлау, өстіру бойынша бей көп ішлер ішлені. Шул юнеліште бір түшіп қалған жанры әзірек бар, ол ақсап бара дерлік мәселелер ұнтылып бара біздің бек көп мәселелер бар, өзі біздің татар тілінде yazылған, тәржім әйтілгенлері де бек көп. Міне сіздің иқтибарыңызға Ғабдулла Шамуковның «Сәрбие битауғы» деген мәселені тәқдим етесіз. Шәп болар бұл. Кетәклікте тауыш құпты. Бар тауықлар құтыра иліре баштадылар. Сәрбие би қалды қаушап. Құдайым, нәрсе болды екен, сасы күзен, фәлән кірдім екен. Кетәклікке кетті әбі тиз атлап. Барып кірсе, көрен нәрсе, бірде көкей салмы еріп, нық семіріп, түп-түгерек болған тауық, ұяға деп қойған илек шетіне басып, қытақлы биттәмәм шашып, әбі қойды бұтын шабып. Ей, симескей, салдың мені сенде көкей, сенен шықтымы бұғауға, сен илеріп қытақлауға. Әм шундауық семіз тауық көкейін ол алмақ болды. Ләкин қолы ярты елда тоқтап қалды. Ұяда бик кішкіне көкей көріп, Сәрбие би қойды түкіріп, түмелеуін, ләғінет түшкір, ғұмырыңда бір шиклеуіктей көкей салып, алтын тауы салған кебек илересін құтым алып. Мәселенің моралі, қой бір кіші болса 3 тиынлік іші, шул турда шаулы бик көп. Сәрбие би тауығы көк. Алмаз Гәрәев, бір бал. Тапшырамыз бір бал, Алмаз Гәрәевқа. Яттан сені. Алға таба давам етеміз, үстан асқа 14-ші сан, 5 харифтан тұрған сөз. Эт құшаматы. Алмаз. Оқбай. Оқбай әлбәтті, жауап беріңіз. Roller turunda. Mine. Hayrettin, mine. Eyde. Mine şu roller turunda сөйләшігәлер. Ортада музыкант, мine bir işletесін. Шараттағы сұрау Сұлданыңға 19-ші сан, 6 харифтан тұрған сөз. Қазан гербында нәрсе суретленген Илнұр? Аждаха. Илнұр кимеге басты, бірінші жауапны яңғыратты. Аждаха, жауап беріңіз. Қатау, кимеге басты едім бит басты. Рәшид апа, сізден бір яңайыл құтлауы Аждаха елы оңайынан тамашашыларға. Айда Рәшиде. Дүнияларыбыз тыныш имен болсын, һәр біріміз сау сәләмәт болайық. Һәр туған күнге шатланып, қуанып яшик. Һәр кеше, һәр тамашашы, барлық кешеләр үзләренең балаларының, оныкларының бары тик бәхетләрен, шатлыкларын гына күреп яшәсеннәр дим мин. Театрга йөрегез, бергә аралашып яшик, бергә булу бик күңелле. Инде барлык тамашачыларга исәнлек, саулык. Әйтәм бит, килегез, күрешик, аралашик. Ай, рәхмәт, аңыш болай булсын. Шираттагы сорау үстән асқа 12-нче сан, 6 харифтан торган сүз. Муса пәйгамбәрнең хатыны Кым шөлендә чыгарган каты буран. Нәрсә бураннары дип әйтәбез, Алмаз? Зилә түгел. Сафура бураннары җавап берегез. Алга барабыз Сұлданыңга 18-нче сан, 3 харифтан торган сүз. Ашарга да, киергә дә яратабыз біз моны. Алмаз? Әйдә, беләм динең. Алина? Юк, беләм. Бер, 2, Ашарга да киергә дә. 3. Илнур Дина? Киергә яратабыз. Әйттеләр бит. Бит, әйт. Жавабын әйт яңадан. Тун, кычкырып әйт Алина. Белгән бит. Шулаймы? Уяла. Уялып тормагыз, Алина. Жавап дөрес, 1 балны тапшырабыз сезгә. Шираттагы сорау үстән асқа 15-нче сан, 5 харифтан торган сүз. Мунчада шабыну өчен хезмәт итә торган сәндерә. Өлгермәде. Ләүкә. Ләүкә, җавап берез, Илнур. 1 бал. Шираттагы сорау үстән асқа 16-нчы сан, 5 харифтан торган сүз. Кыскартылган фамилиясын белергә кирәк бу шәхеснең.
Татарстан 1 адресы бойынша орнашқан бина... Камал театры айдатта жауап дұрыс! Яңа ел бәйрәменнән файдаланып, 3 гаиләгә дә шәхсән миннән башваткыч тапшыруыннан берәр бал. Сіз кәлдігендейді Камал театрына. Сен сөйлеген шиғырның файдасы дейді уже. Менә инде Камал сөзі юққа ғана келіп шықмады. Шыннан да бүгін бізді Камал театры артистлары ижади номер. Камал театрынан Дине. Мен өзім Камал театрының оркестрына 2007 елда келіп кірдім. Маэстро, дирижері біз Фуат Абубакиров мені өз қанаты астына алды. Мен аңа бик рәхмәтлімін. Фуат абыға фырсаттан пайдаланып, зор-зор сәлемләрімні жеткірәсім келе әмінді яңа ел құтлаулары менен аңа шулай оқ. Бик рәхәтләніп, театраль попури башқарасым келе. Сізнің үшін. Рәхим етігіз әйді. Скрипка bunların bugün bizga bo'lak etdi Dina Zakirova ham albatta endi bir bal Dinaga. Olga barayıq. Suldan onga 20-son 6 harfdan turgan söz. Olga qo'yilgan buruş. Ya'ni masalan Rashida xonim maqsad javob bersangiz. Qani bal. Bal sizniki. Benim hatun gül maksat bile yaşıyor. Bütün hatınlar Hayit da beyremine Reşide Beliş gerek, Ezir. Oraza gayetine
Рашида бәліш керек, әзір. Бұл елі үш пішмақ пішіремейді дей. Йоқ, ғазаптанып тұрмам әйтен бәліш кіне яса. Үш пішмақның қар бірсін бұғардексе, оны жоқ құлап қоясың. Минут. Келіп кірсәгіз бір сағаттан бәліш әзір. Алла берсін. Құрметлі ойыншылар, бізді... Қалдырығыз. Жемағат, бізді бүләклерден 1 минут бір сұрау айырып тұра. Соңа көре ақырғы сұрау, әйдәгіз алығы барық сұлданымға 17-ші сан 5 қәріфтен тұрған сөз. Бітту, озағына житу дегенні... Tamam. Рашида ханым қызып қыра кеткені ойында тамамлады қарайынды. Міне шушырың білән шул, біз қәр бір сұрауға да жауапны таптық. Әмейді қойсы ойыншының көп мүбал жиғанын сізге иғлан етеміз. Нөқтірән кеміға, құрмәді тамашашылар, мұндай мұғжиза фәқат яңа елда ғана бола тұрғандыр. Бүгін бізді 3 ғойле Камал театры артистлары һәм нәтижені білсәгіз сіз шоқ қатасыз. 3 ғойле һәм туғызар Міне бит, аждаха йылы дейбіз біз. Аждаха йылынан қорыққан болабыз. Аждаха йылы ненді бүлек алып келді сізге. 3 ғойле де 3 башлы аждаха бит. Тегізләдік та қойды. Hey dostlarım! Kiliniz Ali yanaşama. Nindi sizge, nindi şöp blokları hazırladım. Kiliniz Ali, o. Olmaz oğlum, bunda bas. Eline kızım sinca, şunda bas. Mine Reşide de usi bitken. Şu arada. İsenlerimiz bağlar, mine min sizge. Әзірләдім яңа ел көштенәшләр. Рәхмәтігізні айтып, қабыл етіп алсағыз, мен бик шат болырмын. Башватқыш тапшыруынан һәм Қыш бабайдан Қойялы. Міне, мұнсы сізді қойдыға. Қыш бабай. Міне мұнсы. Бек зор рахмат, Қыш бабай. Қара мен елғышмағанмын, барыңызға да бір түрлі бөлек әзірлеген. Қыш бабай, сізге бек зор рахмат. Сен шул қадар юмарт. Мына мен өзімді Камал театрында зоқ еллар Қыш бабай болып қызмет еткен кіші боларақ, мына кішкіне күштенеш. Камал театры Қыш бабайынан болсын бұл. Кішкіне күштенешті зор етіп қабыл етіп алды. Рахмат Қыш бабай. Енді өзі біздің Камал театры коллективіне да шын көңілден ишенлік саулық тілейбіз. Тұрмышыбыз гүрлеп барсын, премьералар болсын, әрбіріміз ишен сау ішлейік, халқымыз жүріп тұрсын, біз ойнап тұрайық. Яңа еллар құтлы мүбәрәк болсын. Яңа ел білән достар!